Hayırlı gün, hürmetli jurnalistler, spikerler. Karim Tinçur'un isimdeki Tatar Devlet Drama Ham Komedi Teatrı'nın 86. teatral sezonu yabılı uңайынан пресс-конференцияны башлыйбыз. Спикерлар безнең Фәнис Мисагыйтов, Карим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының директоры, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, шулай ук Зөфәр Харисов, Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Рөстәм Гайзуллин, Татарстанның атказанган артисты, шулай ук Ильяс Камал, Карим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының баш дирижеры. Белүгезчә инде безнең 86 сезон премьераларга бик бай булды. Төрле чакырылган режиссерларыбыз безнең артистларыбыз белән төрле жанрдагы спектакльләр чыгардылар. Фәнис Наилевич, бу хакта тулырак сөйләп китсәгез иде. Hayırlı gün. Hürmetli bizning jurnalistlar, kollegalar. Чыннан да bu сезон bizning үзенчәлекле булды. Бездә төрле режиссерлар эшләде. Беренче спектакль инде безнең хыялый спектакле. Икенче спектакль безнең Өч аршын җир. Өченчесе Акча бездә бер букча. Һәм дүртенчесе безнең Резида Гарипова куйды Кар урман. Менә шул Кар урманны куеп бетерү белән генә инде безнең пандемия да башланды. Безнең чыгарга тиешле тагы бер спектакль июньнең 18-ендә ул Илгиз Зәйниевның Полиционер дигән комедиясе, аны Туфан Имаметдинов куярга тиешле. Ләкин шушы коронавирус пандемиясе белән, чикләүләр белән ул күчә безнең көзгә. Хәзерге вакытта укулар һәм онлайн репетициялар булачак. 2 июльдән безнең артистларыбыз чыгачак инде отпускыдан һәм ул вакытта инде җыйналып монда репетицияләрне дәвам иттербез дип уйлыйбыз. Һәм шул ук вакытта безнең тагын Диана Сафарова Асыл кыш Рүзәл Мөхәммәтшинның Асыл кыш әсәрен әзерлек бара. Ул мюзикл булачак. Аның чыгарга тиешле иде сентябрь аенда, ләкин менә шушы хәлләр аркасында ул да күченәчәк. Ноябрьләр дип торабыз. Безнең ноябрьдә Фәрит Бикчәнтаев килергә тиешле. Менә аныкы кайсы числоларга күчер тагы бер тапкыр сөйләшеп алырбыз. Һәм тагы да бер балалар спектакль чыгарга тиешле безнең декабрьдә. Менә ул хәзерге вакытта безнең Полиционер һәм Асыл кыш эш өстендә бара. Асыл кыш спектакленең эш өстендә бара эшлибез. Һәм ул спектакльләр инде безнең көзгә чыгар дип уйлап торабыз. Менә калган икесен ансын сөйләшеп бетерергә кирәк безгә. Менә бу чыккан спектакльләребез бик уңышлы дип әйтәсе килә. Алар төрле жанрдагы спектакльләр, төрле режиссерлар белән эшләгән спектакльләр. Күп кенә спектакльләрдә без артистларны нәрсә дип әйтим, үзебез дә таный алмадык. Сәхнәдәге вакытта. Һәрбер режиссер спектакль артистларны безнең үз ягыннан безгә таныш булмаган якларыннан ачкан иде. Яңа яктан, яңа куелышлар. Аларның үзләренә дә менә артистлар әйтеп китер, үзләренә дә эшләү дәврендә үзләренә яңа алымнар, үзләре яңа якларын ачкандыр дип уйлыйм. Әле артистлар ягыннан гына түгел, менә Нәкия апа бу Өч аршын җирне куйганнан соң килеп миңа шундый сорау бирде. Артистларны чакырдыгансыз икән, кайлардан чакырдыгыз дип мен әйтәм, юк, бөтенесе дә үзебезнең артистлар дигәч танымадым бит ди. Bütün spektaкльләрегезне карап барам ди, менә монда танымадым артистларыгызны ди. Шуңа күрә бу яңалык
Бу безнең тамашачыбыз өчен дә яңалык инде, үзебез өчен дә яңалык, артистлар өчен дә яңалык. Шуңа күрә бу эшне дәвам итәрбез дип уйлыйбыз. Куясы режиссерларыбыз әле бик зур исемле кешеләр дә дип әйтик. Һәм яңалык кертергә тиеш кешеләр. Безнең сөйләшүләргә караганда, менә шундыйрак безнең алда спектакльләр көтеләчәк. Һәм без тагын әйтеп узам инде, шушы вакыттан ук безнең Мәскәүдә булырга тиеш спектакльләребез, алар апрель айында булырга тиеш, аларны күчердек без ноябрь айына. 9-10, 11 ноябрьдә безнең Москонцерт холлда 3 спектакльбез узачак. Берсе Октябрьдә бер бакча, икенчесе Хыялый, өченчесе менә яңа чыгачак полиционер булачак инде. Һәм районнарда безнең төрле регионнарда спектакльбез булырга тиеш безнең. Алар да инде безнең күчте хәзер октябрьгә, ноябрьгә, декабрьгә. Һәм бу вакытта без тагы менә Рөстәм әйтеп узыр, безнең менә шу пандемия вакытында, самоизоляция вакытында онлайн трансляциялар бик күп булды. Төрле безнең нәрсә дим, яздырып, тауздырып бардык. Конкретно ул сөйләп узыр, алар непосредственно шул эш өстендә эшләделәр инде. Безнең оперативный штаб ясадык, Марсель Рузилевич безнең зам директоры кул астында дип әйтим, артистлар җыйналып, менә сөйләп узырлар ансын. Айрым тукталып. Тагы нәрсә, сорауларыгыз бардыр, может? Может, башта сөйләп узырлар, аннан сорауларын әйтерләрме? Сорауларны соңрак бирербез. Инде Зөфәр әфәнде, сорау сезгә, 86-нчы сезонда чыгарылган спектакльләребездә 3 аршын җир спектаклендә генә сез рольсез идегез. Менә үзегезнең уй фикерләрегез белән нинди хисләр белән эшләдегез бу сезонда? Сөйләп китегез әлеге хакта. Әлхәмдүлилләһи шөкер, миңа бу сезон бик зур уңыш китерде, уңыш белән булды. 86-нчы сезон бик озак премьералар чыгармый торганнан соң дип әйтергә кирәк. Беренчесе Илшат Мөхәддинов белән Салават Абузаровның Хыялый спектаклендә баш роль булса, икенчесе күптән инде безнең театрда, күптән генә түгел, гомумән куелмады ахырсы. Гомумән куелганы юк, Зөлфәт Хәким. Зөлфәт Хәкимнең ул хәрәкәткә бер адым дип башланган иде. Чыккач инде Акчабызда бер бакча исеме алышынды. Шул исемгә, шул әсәрдә яшь режиссер Лилия Лилия Әхмәтова белән эшләдек. Теге Лилия дип кенә йөргәч, фамилиясын гафу итсен. Әхмәтова белән аннары инде менә үзебезнең режиссерыбыз Резидә Гарипованың Янсуар белән бергә иҗат иткән Карурман спектаклендә Мәгълүн Бәкне уйнарга туры килде. Мин бик шат, мин бик канәгать, эшләрем белән, эшем белән дә бик канәгать. Әйтергә кирәк, эшесе дә бик уңышлы чыкты, халык кабул итте. Минем күзлектән караганда да критикларның татарчасы ничек була әле? Тәнкыйть, театр тәнкыйтьчеләре җәмәгатьчелек тарафыннан да яхшы бәяләнде безнең чыккан премиялар. Шаршин җир турында шәхсән артист буларак мин менә аерым әйтәсем килә. Мин ике составта эшләнде, геройлар ике составта эшләнде, ике составны да карадым һәм икесе дә җиренә җиткезеп, мин шул хәтле шат. Безнең театрда шундый
Niçin Nakiye Hanım tanımağandır diyen mene siz etkeş fikir oylab oturam. Çünkü onda көп artistler bik uzak yıllar roller oynamadılar. Şul sebeple яңа yüz bulup görüngenlerdir. Şuna göre яңа yaktan açılganlardır. Tamaşaça da sağıngandır üzlerin. Şuna göre min üzümde bik şat studentlarım için, tiyatro artistlerim için, kollegalarım için, hizmetteşlerim için şundan da bik sallı, bik məğnəli tiyatr dünyasında, Tatarstan tiyatr dünyasında özünün layıklı orunun alırday spektakl buldu. Ol işarşıncın hemmine soңғы premyera Qarurmanda naq şul ok derecede. Rahmet. Рәхмәт бик зур. Инде сорау Ильяс әфәнде сезгә 86-нчы сезонның музыкаль эшчәнлеген сез ничек бәяләр идегез? Нинди чаралар, нинди спектакльләр музыкаль бизәлеш ягыннан көчле һәм авыр булды дип сөйләп китсәгез, бик рәхмәтле булыр идек. Хәерле көннәр. 86-нчы сезон музыкаль яктан, музыкаль эшчәнлеккә бик бай булды дип әйтә алам. Сезон ачылышы да үткән сезонның ахырында куелган башмагым мюзиклыннан башланып китте. Шуннан соң менә кителгәнчә эш арышын җир, шуңа без музыканы студияда яздырдык, теле оркестр белән тулысынча. Шуннан соң Qarurman spektakленә дә бик әзерләнгән идек. Тулысынча саундтреклар дәрәҗәсендә инде оркестр белән. Ләкин техник сәбәпләр аркасында мөмкин булмады монда куеп бетергән, да язмада яңгырады. Авторлар тарафыннан әзерләнгән инде. Шулай ук театрның башка чараларында бик оркестрыбыз актив катнаша. Бизәлеш буларак төрле күңелле дә, күңелсезләре дә булды инде кызганычка каршы. Анда Исламия апаның китүе дә. Шулай ук әле театрдан тыш безнең Тинчурин театры белән уртак проект башланып та киткән инде. Безнең җыр дигән иҗат лабораториясе Калиф театры һәм Калип яшьләр буыны җыены белән Тинчурин театры белән берлектә инде. Һәм менә шу пандемия аркасында ул кызганычка каршы кичектерелде. Ләкин Алла берсә бу проектында без ахырына җиткерербез һәм тамашачыга күрсәтербез дип торабыз. Шулай ук булырга тиешле премьера полиционер менә аңа бик актив әзерлек башланган инде. Шу пандемия башланганда инде күпмедер дәрәҗәдә онлайн рәвештә дә артистлар белән, музыкантлар белән дә карый башлаган идек материалны. Һәм Алла берсә яңа сезон башланганда инде без аны җиренә җиткереп, әзерләп бетереп тамашачыга тәкъдим итәрбез дип өметләнеп калам. Менә шушы дөнья хәлләре генә яхшырсын иде. Шулай ук киләчәктә инде асыл кышта да оркестрның роле бик зур булачак. Менә шул. Аннан соң әйтеп уз бетермәдең, безнең җиңүнең 75 еллыгына да әзерләнде концертный программа оркестр тарафыннан. Театральләштерелгән концертный программа. Менә ансы да кызганычка каршы була алмый калды. Ләкин шуның берничә күп кенә номерлары дисәм дә була инде. Безнең записьлар ясалды. Идә утырып инде һәр кеше идә яздырып, шундый музыкаль, әдәби музыкаль композициялар әзерләдек. Аларны күпмесендер Instagram шелтерләрендә күрергә мөмкин иде. Instagramда түгел, бөтен күп социаль шелтерләрдә. YouTube'та да, Facebook'та да бар. Шул. Аннан соң Тассырның 100 еллыгына әлбәттә ул программасы да әзерләнгән. Шуннан шул программаның бер номеры иртәгә Алла берсә дөнья күрәчәк. Шулай ук социаль шелтерләрдә каравыгызны сорыйбыз. Әлегә менә әйтәсез сүзләрем шулай. Ильяс әзрәк теге әйтеп бетермәер һаман. Оркестр белән безнең бик күп кенә мероприятиелар узды.
чараларда файда булды, музейда булды. Әлбәттә, әйтеп киттем ансым мин. Безнең бөтен чараларында да диярлек катнашырга тырышып барабыз. Шул. Нәрсә әйтмәкче идем? Безнең андан соң тагы бер әсәр дип әйтим, әзерләнәчәк. Бу инде Сәйдәшнең туган көненә 3 декабрьгә иммерсив спектакль. Ул безнең сәхнәдә түгел, менә Сәйдәш музее хәзер ремонтлап бетерәчәкләр һәм безнең ике арада чыгу ходы бар. Ул булачак безнең файда һәм бездә әле Сәйдәшнең утырып эшләгән бүлмәсе бар. Аны менә ремонтлап рәткә кертеп, анда пианиноларын куеп, Сәйдәшнең кайбер әйберләрен куеп, ул бүлмәдә шул иммерсив спектакльдә катнашачак һәм файда чыгу ходларында һәм музейга кирип, анда да булачак ул. Шул 1 сәгатьлек иммерсив спектакль әзерләнә. Рәхмәт бик зур. Инде Рөстәм әфәнде, сорау сезгә театрның үз изоляция вакытындагы тормышы, эшчәнлеге турында сөйләп китсәгез бик яхшы булыр иде. Хәерле көн. Үз изоляция режимында без бит инде ял итәргә мәҗбүр булдык. Тик мин аны үзебезнең исемнән ял булды дип әйтерлек түгел, киресенчә эш тагын да артты. Инде Фәнис Наилович әйтеп узгандай, махсус оператив штаб булдырылды. Җитәкчебез, директорыбыз Хәйр Фатихасы белән. Һәм инде шулай ук Фәнис Наилович әйткәндәй, Марсель Розельевич җитәкләде әлеге проектны. Нәрсәдән гыйбарәт булды бу эш? Бу аңлаешлы булсын өчен, мәсәлән, шушы оператив штаб эшчәнлегенең бер көнен генә әйтеп үтсәм дә, сөйләсәм дә, аны узак сөйләргә кирәк булыр, чөнки ул оператив штабның эш вакыты, төгәл эш сәгатьләре булмады. Дистанцион, һәр кеше үз өеннән телефонын кулга тотып, иртәнге 6-дан төнге 2-гә кадәр оператив штаб кырмыска оясы шикелле гөжләп эшләгән көннәр булды. Бу нәрсә кертте үз эшенә? Әлбәттә, иң элек социаль челтәрләр аша тамашачыбыз белән элемтәне саклап калу безнең төп максат иде. Театрда җыела алмасак та, барыбер элемтәне югалтырга ярамый иде. Һәм моның өстендә бик зур эш алып барылды дип ассызыклап әйтә алам, чөнки чыннан да бу бик зур эш алып барылды. Үзебезнең Instagram социаль челтәрендә, Тинчурин театрының рәсми аккаунтында, шулай ук YouTube каналында махсус сәхифәләр булдырылды. Анда артистларыбызны, хезмәткәрләребезне төшереп, яисә алар үзләре видео төшереп җибәреп, шигъри мизгел сәхифәсе булды. Булды ничектер юмор юнәлешле сорау-җавап дигән сәхифә. Аннары безнең бик күп кенә спектакльләр, элеккеге спектакльләр, репертуардан төшеп калган спектакльләр, әйтик, 90-нчы елларда төшерелгән спектакльләрне цифрлаштырып, инде без шулай ук YouTube каналына куеп бардык. Моны да тамашачыларыбыз зарыгып көтеп торды. Тамашачыларыбыз белән бер рәттән әле үзебезнең театр хезмәткәрләре дә бик яратып карадылар әлеге спектакльләрне, чөнки кемнеңдер яшьрәк шаклары хатирәләргә чумып, шулай үзара аралашканда шунысы ачыкланды. Аннары кемнәрдә бит инде безнең кызганычка каршы бакыйлыкка күчкән артистларыбыз бар. Аларны искә алу нисбәтеннән спектакльләр куелды. Һәм әлеге оператив штабның эшчәнлеге бүген дә тынмый. Хәтта җәйге ялга киткән очракта да әлбәттә үз изоляция режимындагы шикелле үк актив булмаса да, барыбер әле кайтавазлары булачак. Шул мәсәлән, күп кенә спектакльләребезне кабат куярга сорап тамашачыларыбыз мөрәҗәгать итте. Һәм инде шуларны халык соравы буенча шушы җәйге ял вакытында да спектакльләр куелачак YouTube каналында. Монысы инде анонслар булыр, социаль челтәрләрне күзәтүчеләр булса. Һәм менә шушы эшчәнлек әле Алла берса җәйге яллардан чыккач, сезоннарны ачып, театр тулы канлы рәвештә эшли башлаган очракта да бу оператив штабның эшчәнлеген туктатмаска дигән нәтиҗәгә килдек. Чөнки замана белән бер
ритмда барырга кирәк бит инде. Кемнәрдер еракта, республика, Россия буйлап шәшелгән бит безнең тамашачыларыбыз, милләттәшләребез. Театрның эшчәнлеген күрсәтеп бару өчен киләчәктә дә бу алымнар кулланылачак, социаль челтәрләшә аралашу дип әйтик инде. Мен тағы әйтеп узыйм, безнең хәзерге вакытта менә эшләрне бетәргә тиеш инде. Без аны эшли башлаган бу пандемияга кергәнче. Бу елдан безнең лояльность программасы эшли башлаячак. Сату буенча да һәм безнең яңа сайтыбыз ачылды. Игътибар иткән булсагыз, искесе дә эшли, безнең яңасы да эшли. Ссылка бар искесеннән яңасына күчәргә. Ул һәм анда хәзер менә онлайн билетлар сату буенча платформаны яңартып җибәрергә дигән фикергә килдек. Менә бу яңа спектакльләрендә онлайн күрсәтеп, аларны сайт аша сату мөмкинлеге булачак. Һәм тагы бер әйберне онытып җибәргәнмен, әйтмичә калдым, ләкин бу сезонда дип әйтик инде, август айында безнең барыбер үзебезнекеләр Нәзир исемле спектакль чыгардылар. Менә бер артист Рөстәм утыра. Ул спектакльдә үзебезнең балабыз кебек итеп кабул иттек. Ул турыда да бик күп сүзләр булды, бик күп теге тәнкыйтьчеләрдән дә, халыктан да бик яхшы фикерләр һәм яхшы сүзләр ишетелде. Biz аны үзебезнең артистлар уйнагач, үзебезнең декорацияларда, монда театр белән берлектә ясалган кайбер әйберләрендә дигәндәй, шуңа күрә без аны үзебезнең балабыз кебек кабул иттек. Рәхмәт, Яугыра. Аннары социаль челтәрләргә кире әйләнеп кайтып, әйтәсем килә, кызыксынучылар артты, эшебез юкка булмады. Менә шушы аралыкта гына Instagram социаль челтәрендә безнең рәсми аккаунтта 5000-нән артык язылучы өстәлде. Бу инде менә Фәнис Нәйлевич әйтте бит әле, балабыз шикелле дип, безнең турында бу һәрбер өстәлгән кеше дә безгә бик якын, чөнки безнең театрыбызның язмышы белән кызыксынучылар арткан саен безнең тагын да эшләргә дәрт, азарт арта. Шуңа күрә яңгырата аласыз, язмаларыгызда яза аласыз, Instagram битенә кушылсыннар безнең. Анда 20,000-нән артык язылучы бар инде безнең. 20,000-нән артык, һәм бу әле менә шу апрельдән башланып кына. Рәхмәт бик зур. Инде хөрмәтле журналистларыбыз, сезнең сорауларыгыз бардыр. Татар-информ, Рүзилә Мөхәммәтова. Беренче сорау, бу асыл кыш буенча аңлавымча музыкаль спектакль буламы? Һәм бу Кариф театрында куелган шул спектакль, шул пьеса буенчамы ул? Карифта куелган пьеса буенча, ләкин Карифта ул бик кыскартылган вариант. Аның музыкасында менә без Ильяслар белән сөйләшеп утырган вакытта, әле без күптән түгел генә җыелып талдык. Бик кыскартылган варианты ул. Без моны бик җәелдереп һәм өстәп музыка ягыннан да, артистлар ягыннан да бу музыкаль спектакль мюзикл булачак. Һәм бу семейный спектакль дип әйтәбез, семья спектакле. Бу яшь балаларга да, олыларга да бик кызык булачак. Королманда шулай башланган иде бит. Башта Калиб, Кариф театрындагы Калиб, монда эскиз буларак, шуның шикелле инде. Рольләр бүленгәнме һәм онлайн чыткан? Пока бу спектакльгә рольләр бөтенләй бүленмәгән. Кайбер генә сөйләшүләр булды. Безнең полиционерга бөтенесе бүленгән. Менә бу спектакльгә бер-ике артистны яңадан үзебезгә штатка эшкә алырга туры килер. Бу солистлар булачак инде. Хәзерге вакытта әйтеп булмый. Анда бер рольгә берничә кеше һәм алардан кастинг булачак. Тагын сорауларым финанс мәсьәләләре буенча күпме акчаны кире кайтарырга туры килде сезгә? Һәм бөтен кеше дә акчаны кире кайтарып алдымы, әллә спектакльләрне алдан булачагына пока кайтармаучылар да бармы? Һәм тагын сорауның дәвамы менә кайбер артистларның зарплатасы аңлавымча
основной зарплаты еще тагын баллар бара спектакль уйнамагач, аларның уже минималь зарплата гына ала дип беләм. Менә бу социаль шелтәләрдә актив эшләгән артистлар ничектер билгеләп үтәчәкме? Һәм менә аларның материал хәлләре ничек? Рөстәм дә бәлки кушылыр. Әлбәттә, эшләгән кешеләр барысы да язылып баралар. Алар Biz надбавкаларны, балларга түләүләрне бер бюджеттан бирәбез. Бирәйдек. Дөресен әйткәндә, хәзерге вакытта спектакльләр куелмаган бер бюджет юк, ләкин киләчәктә мин аны булыр дип уйлыйм. Безнең бит әле кайбер бүтән яклар буенча да бюджетны ала торган. Безнең стоянка бар. Безнең аннан да безгә бюджет килә. Бүтән төрле яклары да бар. Алардан әз генә безнең финанс хәле яхшырса дип әйтик инде, бюджетларыбыз булса, без әлбәттә эшләгән кешеләргә һәр вакытта акчалата бәя бирәчәкбез. Тагы бер әйбер әйтеп узасы килә. Минимальный хезмәт дигән әйбер юк. Бүтән окладта, компенсационный выплаталарда бүтәнесе түләнде. Отпускага җибәргән вакытта да бүтәнесе түләнде. Ләкин күпмедер аерма бар. Теге елныгы белән чагыштырганда, без һәр вакыт анда бюджеттан күпмедер түләп җибәрәек. Ашаган белми, тураган беләди. Менә шушы сорау өчен аерым рәхмәт әйтәсем килә һәм шулай рәхмәт әйтәсе килә театр җитәкчелегенә һәм министрлыкка безнең барлык хезмәткәрләр исеменнән, чөнки шуннан да бу куркыткан иде башта. Бу әзгыять барлыкка килгәч тә, алдагысын уйлыйсың бит инде, без бит инде күнеккән хезмәт хакы алганча аны туздырып куябыз инде, кайсын кая түләргә бүлеп куябыз. Аллага шөкер, әллә ни зур аерма сизелмәде. Минимум турында да сүз бармый. Ничек булдырганнардыр, ничек тормашканнардыр җитәкчелек, тик барып менә безгә безнең өлешкә керү булмады. Тулы хезмәт хакларын алдык. Монсы инде шуннан да җитәкчелекнең уңай ягы киләчәктә искә алып оныкларга сөйләргә әйбер. Касса мәсьәләсе кире кайтарулар. Акчаны кире кайтарулар кассаларга. Билет шуннан да билетларны кире кайтардык. Кире кайберәүләрнеке күчте. Менә Мәскәү буенча да әйтик, кайберәүләрнеке күчте, кайберәүләр алмады акчаларын, шул билетлар белән киләчәкләр. Мәскәүгә дә дөресен әйткәндә, анда Мәскәүнең билетлары бит инде бөтенесе диярлек сатылып беткән инде. Безнең бит спектакль апрельдә булырга тиеш иде. Мартның 19-ннан туктадык. Шуңа күрә һәм монда үзебезнең кассадагыларда бар алганнары кайтарган, кире кайтардык. Бар алмаганнары. Безнең ул яктан нәрсә дип әйтим? Теге Мәскәү театрлары, башка театрлар кебек, без акчаны алгач та туздырып бетермибез. Менә безнең әз генә ул яктан сакчылык дигән әйбер бар. Шуңа күрә безгә авырлыкка туры килмәде ул, алган акчаны кире кайтарырга. Без аны туздырмаган идек. Һәм күп кенә тамашачылар аңлап, бу спектакльләргә инде безнең кичектерелә дип уйлап, кайберләре алмады акчаларын һәм ул билетлар белән кире килә алалар. Безгә авырлыкка туры килмәде. Сораулар? Ярар инде микрофоннар белән. Язылучылар саны арткан бит инде, шушы пандемия вакытында бер кичкенә генә уңай ягы, димәк, сезнең тамашачылар кыш айларына, күз айларына тагын да күбәячәк бит инде бу, әйме? Бер уңай ягы пандемияның. Әйе, чыннан да менә без аны башта ук башламакчы инде пандемияга хәтле. Ләкин менә мондай әйберләрне эшләү, онлайн сөйләшүләр, ниләр, башта сайтыбыз чыксын дип тордык, аннан сайт аша эшләмәкче. Ләкин менә бу пандемия ул тизләтте дип әйтергә кирәк. Тизләтте һәм менә бу хәзер безнең подписчикларга аерым аларга бит инде без реклама биргән вакытта да адресны реклама бирәчәкбез. Менә әйтеп уздым бит әле программа лояльности. Программа лояльности ул ике сүз белән генә әйткәндә, сез менә билет алдыгыз ди һәм тагы бер ике кешене китердегез ди, сезгә ниндидер өстәмә ташламалар булачак.
Менә шундый системада корылган, карта белән эшләнә, или карта булмаса ул телефонга кертелә, безнең QR-кодлар. Һәм шуның буенча билет алачаксыз, һәм ташламалар булачак. Бар, чит төбәкләрдән дә караучылар бар, чит илдән дә караучылар бар. Менә әле безнең Зөфәр абзый әйтеп узды, безнең дуслар бар инде, татар иҗтимагый үзәге Новосибирскидан, алар гел карап торалар. Себерләрдә без бик күп йөрдек. Менә һәрбер шәһәрдән миңа WhatsAppка анда нигә җибәреп торалар. Менә моны карадык дип. Шиттән менә без Германиядә булып кайттык, аннан да килде. Анда Тахир Мясарович дигән безне каршы алучы, ул менә әле бер көнне генә җибәрде, сезне карап торабыз дип. Шуңа күрә караучылар күп, география бик зур. Рәхмәт, тагы сораулар. Менә безнең Татаринформда булган пресс-конференцияда Ирада Хафизяновна июнь ахырларында уже концертлар була башлый дип әйтте. Июль айында димәк тулысынча концерт булырга мөмкин. Театр үзенең залын июль айында сез артистларга арендага бирергә мөмкинме, эстрада артистларына? Ул мәсьәләне ничек карана, аренда мәсьәләсе? Аны тагы бер тапкыр исегезгә төшереп карагыз әле, ул әйткәндер, может, ачык һавада концертлар буладыр дип. Ачык һавададыр, чөнки әгәр дә концерт булып, алар шулай ук залда утыралар икән, без спектакль нәрсә белән аерылабыз ул яктан. Безнең спектакль алданрак менә без уебызча 20 июньнәргә ничек күрсәтер үзен, менә шушы самоизоляция вакытлары. Әгәр дә прогнозлар әйбәт була икән, безнең уебыз иде 20 июльләрдән ачып та җибәргә иде безнең. Сезонны ачу иде. Без менә шулайрак дип уйлыйдык. Инде булмаса, менә хәзер тагы сүзләр йөри, анда Министерство культуры теге Россиядан да әйттеләр, 1 августтан билетларны сата гына башларга дип. Алай булса инде 20 августлар ачылу була. Шуңа күрә якынрак килгән сайын вакыт состояние менә бу пандемияның ничек үзгәрүен, вазгыятның ничек үзгәрүен күрсәтелер. Шул вакытта без әйтә алачакбыз инде. Менә бу вакытта ачабыз, менә бу вакытта. Ләкин без әзер. Һәр әйткән вакытка ничек дип уйладык без башта, шулай итеп 20 июльгә дә ачып җибәрергә мөмкинлегебез бар. Иртәгә үк ачылырга әзер инде без. Иртәгә үк алай булмас инде ул. Ләкин без әзер. Арендага бирү турында мин бик уйламас идем аренда. Әгәр дә без үзебезнең театрыбызның эшчәнлеген башлап җибәрәбез икән, безнең арендага бирергә вакытыбыз булмаячак. Bir яктан аренданы акчаны дип әйтәләр, ләкин без театр билетлары сатып 3 тапкыр күбрәк эшлибез. Мөмкинме в продолжение дигәндәй сорау, әйтеп уздык, иртәгә үк ачылырга әзербез дип әйтәсез. Әмма дөрестән дә шундый мөмкинлек булса, ул ничегрәк күз алдына китерәсез бу хәлне, халыкны ничегрәк итеп күпме халык кертергә ярый, ничек утыртырган, менә шулай берне уйлаганыгыз бармы? Без аны гел уйлап торабыз. Мин менә шахматный порядок дип әйттеләр, ләкин без ачылырга әзер шул вакытта, когда әйтәләр безгә менә бу маскалар, перчаткаларны салу ягында булсалар инде дип әйтик. Карантин тамамланды, инде эшли башларга тулыканлы булып эшли башларга мөмкинлек дип әйтсәләр, шулай. Әгәр дә безгә залларда ограничение ясамыйлар икән, менә 10 гына кеше, 20 гына кеше, анда 100 гына кеше дип, ул вакытта без тулы залга эшләргә, без әзер кемнең маскасы юк, маска, перчатка биреп торгада.
Ләкин шахматный порядокта утырту дигән әйберне бик аңлап бетермим. Һәм күз алдыма китерә алмыйм, чөнки шул ук автобуста киләләр бергә, анда бернинди шахматный порядок юк. Шул ук залга керәләр, фойеда бергә йөриләр, анда да юк. Бәдрәфкә баралар, әйтик, музейга керәләр безнең. Бу артистларда маска киеп уйнарга тиеш. Аннан соң сәхнәдә алар метр ярым калдырып уйнарга тиеш булалармы? Андай әйбер юктыр. Шуңа күрә концерт заллары, театрлар алар иң соңыннан ачылачаклар. Музейлар әле көйләргә була музейларны. Урамда узатырган мероприятиеларны көйләргә була. Экскурсияларны ясарга була. Без үзебездә дә экскурсия ясый алабыз, квестлар ясый алабыз. Менә шул 10 кешегә манда, ничек дип әйтәләр инде анда, 5 кешегәме организованный группаларга. Безнең андый әйберләр эшләгәнебез бар. Пандемиягә хәтле без квестлар уздырайык, экскурсиялар ясыйдык, төрле районнардан киләләр безгә. Шуңа күрә без андый яктан эшләргә дә әзер. Рәхмәт һәм Ачык һавада театр дигән әйбер актуаль. Менә әгәр дә менә шундый эшләрне башлыйлар икән, ачык һавада концертлар бирә башлыйлар икән, ниндидер мероприятиелар үткәрә башлыйлар икән, кеше күп җыйнала торган. Шулай булгач театрында гына ачык һавада уздырырга була. Әгәр дә ул мәсәлән ачык һавада спектакль кую турында сүз бара икән, әгәр дә башыннан ук, эшнең башыннан ук спектакль куела икән, нәкъ менә ачык һавада уйнала торган стильдә иттереп, шундый алымнар белән куела икән, әлбәттә, бүгенге көндә репертуарда булган, инде театр сәхнәсендә барган спектакльләрне ачык һавага чыгарып, менә калса ул уңышлы әйбер булмастыр, менә калса. Кайсы спектакльләрне ачык һавага чыгарырга була, аны сайлап алырга булыр. Мин менә әлеге вакытта менә әйтеп уздыгыз, ачык һавада дип сразу күз алдына китердем безнең үзебезнең ишек алдын. Ишекләрне ябып, сәхнә ясап куеп, без анда уйнарга әзер. Әйдәгез эшлегез. Безнең урыныбыз бар, кайда куярга, капкаларны япсак. Biz кайбер көннәрне буфет тәрәзәсендә карап тора ишек алдына. Утларында куялабыз, төрле әйбер эшләргә була. Аны бит спектакльне куярга була кичке 11-гә дә. Караңгы төшкәч. Оркестр бар. Бөтен әйбер бар. Безгә разрешать итсеннәр дәген, теләк кенә кирәк, теләк бар. Biz konsertni da o'zimiz qo'ya olamiz. Bizga estrada artistlar kerakmi? Bizni bütün artistimiz jırlay bi. Müzik instrumentlarında o'ynay. Шуңа күрә менә андый вариантта бар, ишек алдында сәхнә ясап, без урындыклар тизеп, или басып торып карый торган ул, или скамейкалар тизеп манда. Без анда әйберне эшли алабыз. Безнең урыныбыз бар. Ишек алдына сыймабыздыр мөгаен, тамашачыларыбыз сыймас, парковка киң, парковка да бар, төрле җирдә эшләргә була. Инде уенышыны белән әйткәндә, менә әйтәбез бит иртәгә үк чыгарга әзер дип, бу теге буш сүзләр түгел, шуннан да әгәр дә рөхсәт була икән, иртәгәдән спектакльләр уйнарга дип. Мен моны артист буларак әйтәм. Аны административ як ничек әзерләп бетерер. Инде бүген үк чыгарга әзер, чөнки сусадык, сагындырды. Әле бер көнне хезмәттәшләребез белән дә сөйләшеп алган идек. Менә хәзер март аенда ябылган булса, августта я сентябрьдә ачылсак та, бу ярты ел спектакльләр булмады, ярты ел сәхнәгә чыккан юк дигәнне аңлата. Һәм мин 2003 елдан бирле театрда эшлим, 17 ел, һәм 17 ел дәврендә ярты ел сәхнәгә чыкмый торганны мин хәтерләмим үземнең карьерада. Шуңа күрә хәтта ниндидер алдан ук борчылып, каушап кую хисләре дә бар. Бәлки теге ярты ел паузадан соң яңадан сәхнәгә чыгып, теге яңадан ашарга, яңадан атлап иргә өйрәнгән шикелле булмас микән дип. Менә шундый хәтта төшләр керә, саташып яшибез инде без артистлар. Шундый хыяллыйлар бит инде без. Минем курсакка карап әйтәм моны. Юк, артистлар формасын югалтмасын өчен. Тагы бер якны әйтеп узмаганмын икән әле, тагы менә артистлар формасын дигәндән. Алар һәрберсе видеолар төшереп, һәрберсе нәрсәдер эшләп,
ниндидер менә ширеніжлар ясап, бір-бірсі белән шигырьләр сөйләп, нәрсәдер укып, шулай итеп тордылар. Формаларында югалтмасын өчен һәм менә бу иҗади процесстан аерылмау өчен Физик күнегүләрен ясаган видеолар. 32 спектакль пьеса безнең килгән иде. 32 һәрбер артист алмаша аларны укып, һәрберсенә рецензия яздылар. Шуңа күрә иҗади тормыштан аермаска тырыштык инде без аларны, һәм алар үзләре дә бик шатланып, риза булып катнаштылар алар. Форма югалтмау дигәннән мин моның өстендә һәр даим эшлим. Форманы югалтмас өчен, үземнең шундый түгәрәк тән төзелешен киметмәс өчен һәр даим тырышып эшләп торам, мәсәлән мин. Аның менә хәзерге вакыттагы формасы яңа полиционер спектакленә бик кирәк. Рәхмәт Фәнсәл. Шуңа күрә ул шуңа тота формасын. Кар урманда да бик түгел генә кирип утыра ул шунда костюмына. Рәхмәт бик зур. Adam balası indi her bir halden özüne netice çıkarıp nindidir faydalı itip ütkərerge tiyir. Boş vakit çünkü ömür bulayda kıska. Şuna göre bu vakitini da özüne faydalı itip nindidir neticeler çıkarıp nindidir yana usullar tabıp özünün profesyonel üsüşüne hilaflık getirmişe Үз üstünde эшләү белән әлбәттә шөгыльләнергә тиеш артист кына түгел, бөтен кеше дә шулай эшләргә тиеш дип аңлыйм мин. Һәм бездә менә Аллаһның рәхмәте шулай туктап тормадык. Бик күп шигырь китаплар укырга, мин булай да шигырь китапларын укыйм, шигырьләр укырга яратам. Ләкин тагын өстәмә шигырьләр укырга, менә ни хәтле пьес укып чыктым. Гомеремдә дә ул хәтле 20-гә якын пьес укыганым юк иде. Bir ay içinde. Onlara big zor plus bizden tiyatrının ülkenleri telefonlarına video düşürge öğrendiler nihayet. Sosyal şilterlerden, YouTube'lar kararga öğrendiler. Telefon bilen dostlaştım. İnternet kirge öğrendim. YouTube kanalım kararga. Bu da bizden için yangalık, biz üstümüzde işlev. Zamandan ortada kalmau. Ol İkinci yaktan ondan sonra tavır yağı var, ol yaxşı yağı. Lakin tamaşaçı bilen közge göz qarab şaraşu elbette sağındırdı. Şuna göre Fen İsmail ol aytgan sözler bilen biz her daim, her saatte mene ayt deseler tayt bulup, əzir bulup biz işini başlarga əzir bizning bütün artistlarda. Çünkü bizning artistlarımız hem yaşlarımızda şul da terbiyelengen biz природный, естественный отбор белән сайланган артистлар элек тарихыбыз күчмә театр белән башланганга күрә шул шартларга түзеп чыдап торган артистлар гына театрда калып шин мәгънәсендә театрны яраткан, сөйгән, үз эшенә мөккиппән китеп, үз эшенә тугры калып эшләгән артистлар гына эшләп килде. Моңарча ләкин яшьләребездә шушы безнең гаилә традицияларын, театр bir гаилә традицияларын дәвам итәләр дип уйлыйм. Һәм мин аны күрәм, һәр даим шуңа күрә һәм алар барсы да үз эшләрен яраталар, үз эшләрендә эшлиләр. Һәм bir артистта миңа бу рольне бирмәсәләр ярар дип торма. Эх, нишләп мин монда юк инде дип, киресенчә приказда булмасалар, бик күңелләре төшеп, һәр даим төннә торып уятсаң да, вудка кирергә дә әзерләр, эшләргә әзер безнең артистлар. Шуңа күрә менә бу һәр бер вазгыятьтән үзеңә бер нәтиҗә чыгарып, югалып калмаска, чөнки әгез генә bir gün генә соңарып югалып калсаң да, инде аннан соң шабарга мөмкин. Аны куып тотар өчен, шуңа күрә тормыштан артта калмыйча, вазгыятьтән артта калмыйча, бездә бүтән кешеләр кебек үк ниндидер файда
Аларга менә бит файдасын инде. Хәзер bütün интернеттан, YouTube'дан чыккач, социаль сетьләрдә чыккач, аны нихәтле караучыбыз да арткан. Һәм безне bütün спектакльләребезне, үткән спектакльләребезне дә карап баралар. Безнең белән кызыксыналар, безнең белән кызыксыну арткан. Димәк, менә шушы хәлдән дә ниндидер үзебезгә файда алганбыз. Аннары Зөфәр абый, сезнең рөхсәтегез белән тагын бер кат өстә бу тимәле артистлар дип әйттең, Зөфәр абый, артистларна түр, монда гомумән bütün цехларда шушы эшкә сусаган, чөнки әйтик, узган атна безнең багышланды сезон ябылу алдыннан, әйтик, туры эфирлар атналыгы булды безнең. Инстаграмда шулай туры эфирлар, монда үзебезнең сәхнәдә, я музейда, музей хезмәткәрләре дисеңме, ут куючы, тавыш операторлары дисеңме, видеога төшерү дисеңме, цехлар, костюм, реквизит цехлары дисеңме, бөтенесе дә эшкә сусаган, чөнки бармак шиертеп тәкъдим итүгә, инде барысы да эшләргә әзер, үз өлешен кертергә әзер. Туры эфирларны әйтеп узганда, узган дүшәмбе костюмерлар, бутафор, гримерлар, бөтенесе монда торды шул туры эфир вакытында. Онытканмын икән шул, рәхмәт. Бөтенесе түгел инде, 10 кешедән арттырмадык инде, Зөфәр абый. Ширатлап килделәр. Музей көне булды дүшәмбе, пионерия көненә махсус туры эфирлар үткәрелде. Һәм инде атнаны яптык. Менә узган, әлегә узган җомга көнне сезонны яптык. Туры эфирда онлайн рәвештә. Җәмәгать ул тыйгыш кичерешләрне аңлатып бетереп булмый, чөнки менә гадәтләнгән бит инде зур тантана белән бөтен коллектив җыелып, тамаша залы тулы. Монда без берничә кеше генә туры эфирда гына сезонны яптык. Инде бүтән андый сезон ябулар, ачылар булмасын иде. Тулы канлы эшләргә иде. Әйтергә онытканмын, тагы безнең гимназиялар белән зомнан ачык дәресләр булды. Әле ул дәвам итәчәк безнең. Менә бик теләк белдерүләр төрле гимназиялар. Кәрим Тинчурин театры турында, Кәрим Тинчуринның эшчәнлеге турында, аның тарихын, менә шуларны сөйләп, цехларны күрсәтеп, зомнан без күп кенә гимназиялар белән шундай ачык дәресләр уздырдык. Аннан соң шуны да әйтим әле, безнең театрда инде 2нче ел эшләп килә. Мөгъҗиза театр студиясе, физик мөмкинлекләре чикләнгән балалар белән эшлибез без. Яңа спектакль ниткән идек, әзерли башламакчы идек, ләкин булмады. Ләкин ул балаларда менә шушы карантин вакытында тик тормадылар. Бөек җиңүнең 75 еллыгына багышлап үзләренең шигырьләрен, җырларын җибәрделәр. Һәм мин уйлыйм, алар белән дә шуларны бөтенесен бергә җыеп, бер ниндидер видео клип эшләргә мөмкин кирәк дип уйлыйм. Ул балаларда инде сагынып торалар, качан киләбез, инде качан занятие була инде дип. Әле алар беренче турдан җиңеп, икенче турга чыкканнар, соңгы турга фестивальдә катнашырга. Менә ансы була алмый калды, ләкин ул күчтедер дип уйлыйм, көз көне булачак. Шәһри Казан, Лилия Лукманова, менә сез әйттегез, киләсе сезонга нинди планнарыгыз бар спектакльләр буенча? Штатка яңа артистлар алу планлаштырыламы, юкмы? Кастинг буенча булачак. Штатка яңа сезон башында әйтербез, чыннан да 3 яңа артист киләчәк. Алар яшьләр түгел. Пока әйтми торам, яшьләр түгел. Һәм яшьләр дә булачак әле, яңа артистлар да булачак. Безнең менә бу әйтеп уздым, мюзиклга кирәк булачак. Яңа артистларыбыз, безнең артистлар составы артачак дип әйтик. Бар, ну анда кеше әз түгел бит. Рәхмәт, сораулар юкмы? Идегез тагын сөйләшик инде. Инде сораулар булмаса, хөрмәтле журналистлар, спикерлар. Любой вакытта телефоннан шалтыратып, кирәк икән инде видео язмалар белән сөйләшергә була. Кирәк икән инде булай телефоннан гына сөйләшергә була. Сорауларыгызны бирерсез, җавап бирәбез любой вакытта.
Рәхмәт сезгә, журналистлар, спикерлар. Шуның белән бүгенге безнең пресс-конференциябыз тәмам. Сезгә бик зур рәхмәт. Инде киләсе сезонда бергә шушы залларда тутырып насыйп булсын иде. Амин. Рәхмәт. Амин. Шулай диясе генә кала.